Соңғы 10 елның иң масштаблы статистик вакыйгасы бөтен Россия халык санын алу дәвам итә. Быелгы җанисәп алуның төп яңалыгы дәүләт хезмәтләре порталында мөстәкыйль онлайн язылу мөмкинлеге. Компаниядә тагын нинди формаларда катнашырга мөмкин? Бу хакта киләсе сюжетта. У нас перепись населения. Будете участвовать? Конечно, проходите. Люция Бахавиеваның 3 баласы бар. Мәшәкатьләре хәттин ашкан. Халык санын алуда онлайн режимда яки күп функцияле үзәккә барып язылырга вакыты җитмәй. Мәгълүматлары турыны сан алучыга ышанып тапшырган. Это очень удобно. Бу бик уңайлы, барлык кешегә дә тиз арада дәүләт хезмәтләрендә теркәлү мөмкин түгел. Бер кайда барасы түгел, халык санын алучы үзе өйгә килә. Процедура куркынычсыз, иң мөһиме уңайлы. Бирәк тә күп балалы гаиләләргә җайлы. Исәпкә алучының сорауларына барысы эчендә бер кеше җавап бирә ала. Домохозяйство – это люди, которые... Йорт хуҗалыгы бер торак бинада яшәүче һәм уртак хуҗалык алып баручы кешеләрдән тора. Алар туганнар яки туганнар булмаска да мөмкин. Үз торак урынында яшәүче бер генә кеше дә йорт хуҗалыгын тәшкил итә. Исәпкә алу вакытында илнең барлык кешеләре, ил гражданнары да, Россиягә кунакка кайтучылар да теркәлә. Билгеле бер яшәү урыны булмаган затларны да исәпкә алалар. Монда социаль приютлар ярдәм итә. Сораулар туса, аларны исәпкә алучылар хәл итәргә булыша. Как у переписчика у меня... Исәпкә алучы буларак минем бурыч йортлар буйлап йөрүем. Халык сүзләреннән исәпкә алу кагазларын тутыру, аларның хуҗалыклары турында мәгълүматны туплау. Процедура гади. Гаиләне исәпкә алу битен тутыру уртача 20 минут вакытны ала. Алынган мәгълүматлар шунда ук федераль статистика хезмәтенә җибәрелә. Фанис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.